Ассаламу алейкум, мөхтәрәм тамашачылар. Эфирдә кабаттан бер хадискә бер җавап тапшыруы. Галәмнәргә рәхмәт буларак җибәрелгән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям көннәрдән бер көнне сахабаларга мондый сүзләр белән мөрәҗәгать иткән. Калбендә орлык кадәрлегенә булса да тәкәбберлек булган кеше җәннәткә кермәс. Сахабалар моңа: "Эй Расулуллах, кеше матур кием салым ярата. Бу аңа ошый. Бу тәкәбберлек булырмы?" дип сорыйлар. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Дөреслекдә Аллаһ матур һәм матурлыкны ярата. Тәкәбберлек исә хакыйкатьне кире кагу һәм кешеләргә кимсетеп карау" ди. Пәйгамбәребез монда сахабаларына һәм безгә, мөселманнарга, безгә, кешелеккә бик мөһим бер әйбер хәбәр итә. Әлбәттә, бөеклек, улуглык, горурлык бары тик Аллаһка хас. Кешеләр исә үз нәселләренең мәшһүрлеге, җәмгыятьтәге югары дәрәҗәсе, тоткан вазифасы аркасында тәкәбберлеккә бирелергә тиеш түгел. Бер качан да масаерга, ире кыланырга, байлыгы, матурлыгы, нәсел дәвамчыларының, ягъни балаларының, оныкларының, оныкчыкларының күплеге белән мактанырга тиеш түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хакта сахабаларын кисәткән. Кисәтүләргә лаек тәкәбберлек ул кешенең сыйфатлы матур киемнәрне, матур яхшы аяк савытларын яратуы түгел. Рухи яктан тәкәбберлек киемнәренә төренү. Менә нәрсә тыела. Моны шулай аңлау тиешле. Һәм бер кемне дә үзеңнән түбәнрәк санарга, кимсетергә, түбәнсетергә ярамый. Расулуллаһ мөселман кешесе башка мөселманны кимсетсә, гөнаһ булырга шул гына да җитә, дип әйткән. Кешедә иң камил сыйфат дип сөекле пәйгамбәребез һәр вакыт тыйнаклыкны күрсәткән. Бер заман Корбан гаете көннәрендә кешеләр бер-берсен бәйрәм белән котларга дип җыела. Сәгать узган саен кешеләр саны арта бара. Пәйгамбәребез кешеләр арасында кечкенә генә буш урын таба да шунда тыйнак кына утыра. Бер яңа гына дингә килгән мөселманга бу бик сәер тыела. Ул дөньяда дәрәҗәсе иң бөек булган кеше Аллаһ илчесенең шушылай килеп гади халык арасында тезләнеп утыруына гаҗәпләнә. "Нишләп шул рәвешле утырасың, эй Мөхәммәд?" ди ул. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Мин мутавази, ягъни тыйнак. Мин тыйнаклык пәйгамбәре буларак җибәрелдем" дип җавап кайтара. Шулай ук көннәрдән бер көнне пәйгамбәр белән сөйләшергә килгән бер кеше бик нык каушый, хәтта калтырана башлый. Чөнки аның каршысында Расулуллаһ үзе басып тора. Пәйгамбәребез аны: "Син курыкма һәм дулкынланма. Мин бит киптерелгән ит ашаган бер хатынның улы гына", дип тынычландыра. Димәк, бездә басынкылык күрсәтергә, тыйнак булырга тиешбез. Чөнки нәкъ тыйнаклык кешене өстен итә. Тәкәбберлек, масаючанлык кешене түбәнсетә, кимсетә. Аллаһ хузурында дәрәҗәсен төшерә. Тәкәбберлектән сакланыйк һәм тыйнаклыкны калканыбыз итик. Ассаламу алейкум, исән сау булыгыз. Allah'a emanet olun.